Оста балыкчылар белән беррәттән һәвәскәр балык тотучылар саны елдан-ел арта бара. Быел фестивальдә 65 балыкчы катнашты. Тамаша кылучылар саны ике мәртәбә күбрәк иде. Кешеләр күбәйгәннән күбәя бара. Һәм инде үзебезнең менә Ык елгасында и самый теге безопасный зона дип әйтик инде. Шушында уздырыла безнең алтынчы тапкыр инде фестиваль. Кешеләрне үзегез күреп торасыз, күбәйгәннән күбәя бара менә балыкчылар. Мин балыкны бик яратам. Мин көн саен балыкка йөрим әти белән. Бу фестивальгә нык нык яратам. Әти мине көн саен алып бара. Мин сезгә йөрергә телим. Мөслимдә 25% территориясе урман. Шунлыктан менә табигатьне бик яратабыз. Урманнарда йөрибез, урман җиләкләрен җыябыз. Ә җәй көне инде һәм кыш көне балыкка да йөргәлибез. Мин үзем бик профессиональ балыкчы түгел, но шулай да балык тотарга яратам. Менә мондый фестивальләрдә елда катнашам. Матур бәйрәм төрле районнар белән дуслык күпере дә төзи. Фестивальдә мөслимлеләр белән бергә Җәлил, Сарман районнары, Яр Чаллы шәһәреннән дә балыкчылар ярышты. Балыкчылар иң элек лункалар, балык тоту өчен кечкенә бәкеләр ясады. Я приехал впервые здесь, в Муслимово, и впервые здесь участвовал на этих соревнованиях ловли рыбы. И впервые я поймал здесь в жизни, за свою жизнь первую рыбу. Для меня это очень знаменательно, и могу сказать, что я уже рыбак. Чыннан да, Мөслим үзен менә шундый мәртәбәле район үзәге икәнен исбатлады. Бәйрәм артыннан бәйрәм. Менә бүген инде без шаһитләре шушы балыкчылар бәйрәменең. Без һәрбер балыкчы янына килеп, алар белән аралашып, балыкларын тоттырып, үзебезгә шундый бер аерым ләззәт алдык. Алар да иҗади кешеләр икән безнең кебек үк. Фестивальдә беренче урынны Язилә Садретдинова алды. Мәктәп укучысы 9 яшьлек кызчык үзеннән өлкәнрәк абыйларын да уздырды. Билгеләнгән бер сәгать эчендә Язилә 32 балык тотып өлгерде. Икенче урынны Иске Вәрәштән Әлфис Садретдинов алды. Өченче урынга районыбызның оста шахматчысы Наил Хамматуллин лаек булды. 2 яшьлек Рамазан Гыйзетдинов иң яшь балыкчы булды. Лилия Аверс фестивальдә Мисс балыкчы исемен алды. Иң җитез балыкчы Булат Бадретдинов булды. Иң озын балык тотучы номинациясендә Сарманнан Рашат Мортазинга тиңнәр булмады. Монда беренче тапкыр гына катнашам. Ну, Сарманда инде дүрт тапкыр катнаштым. Сарманда да беренче урын алдым, олы балык тотып быел. Анда, конечно, бәләкәй, 171 генә грамм ие. Кышкы, кыска балыкка шуны 71 елдан йөрим. Артык алсадан артык инде. Бер көндә калган юк. Бәйрәмгә килгән һәркем рәхәтләнеп ял итеп кенә калмады. Шашлык, учак өстендә пешкән уха белән дә сыйланды. Төрле номинацияләрдә җиңүчеләргә бәйрәмне оештыручыларның рәхмәт хатлары, истәлекле бүләкләре тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.